Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Республиканың 3 елгасында шортлатып быз ватуга кириштеләр. Бу турыда Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе хәбәр итә. Узган тәүлектә республиканың күпчелек елгаларында су өсте биеклеге кимүгә таба бара. Министрлыкта билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта елгаларда су биеклеге уртача һәм куркыныч күрсәткечләрдән түбәнрәк күрсәткечтә тора. Республикада 4 тәбәнәк күперне су баскан иде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре команда штаб өйрәнүләре уздырды. Саклану чараларын күрү дәвам итә, су күтәрелүне көн саен күзәтеп торачаклар. Башка темаларга. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда Казан утлары журналы китапханәсе сериясендә чираттагы басма Рәдиф Сәгъдинең бер гаилә сурәте дип исемләнгән китабы тәкъдим ителде. 1990 елларда детектив жанрында язып танылу алган каләм иясе Рәдиф Сәгъди әлеге китабында геройларның эш хәрәкәтләрен, җинаятьчеләрнең вахшилеген, явызлыгын тирән психологик кичерешләр аша мавыктыргыч сюжетка кырып тасвирлый. Сюжетны кино итеп чыгарырга да була. Бу сериядә маршы чыккан китапларда яшь чикләре 16+ булса, монысы 18+ томгасы белән тәкъдим ителә. Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 18нче китап 3000 тираж белән басылган. 2 ел эчендә инде шушы серияда 18 китап булдырдык. Баштарак алар 2000 тираж белән чыгалар иде, ләкин инде 9нчы китаптан 3000 тираж белән чыга башладылар. Һәм бүгенге көндә аның инде бик күбесе сатылып бетте. Чыкканнары да инде халыкка ирешә тора. Ни өчен без Рәдиф Сәгъдине сайладык? Чөнки үзегез беләсез, укучыларга төрле тематика кирәк. Кайдадыр гаилә тарихы, кайдадыр сәяси, кайдадыр инде мәхәббәт маҗарасы. Бу нәкъ менә безнең татарда кайран накытлык булган жанр детектив. Безнең Татарстан телерадио компаниясы Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 5 яшьлек Ринал Гафиятуллинның тарихы. Аңарда ак канлылык чиренең башлангыч чоры, тән авырлыгы, кытлыгы да күзәтелә. Дәвалау махсус туклануны таләп итә. Лейкоз диагнозын аңа 8 айда куйганнар. Күп санлы анализлар, процедуралар, югары дозалы химиотерапия курслары да уңай якка үзгәреш бирми. Единственный шанс на излечение – трансплантация костного мозга. Бердән бер савыгу мөмкинлеге сөяк миен күчереп утырту. Беренчесе әтисеннән күчереп утыртылды, ләкин уңышсыз, күзәнәкләр барлыкка килмәгән. Аннары безнең кызыбыз туды, аны сынап карарга булдык. Анализлар буенча ул бик яхшы туры килә иде. Сөяк миен күчереп утырткач, малайның хәле авырая, ризык эшкәртелми, бик тиз ябыга башлый. Лечебной смесью необходимы по жизненным показаниям. Аңа махсус туклану кирәк, альтернатива юк. Бу алга таба дәвалануда тотрыклы уңай динамикага ирешүнең бердән бер ысулы. Без авыруга каршы көрәштә билгеле бер уңышлар күрәбез һәм безнең бурыч аңа ярдәм итү. 5 яшькә кадәр Ринал даими рәвештә хастаханәләрдә дәвалана. Ел ярым элек икенче тапкыр сөяк миен күчереп утыртканнан соң урамга чыга башлый. Әти-әнисе диагноз башка кабатланмас дип өметләнә. Ринал барлык балалар кебек мәктәпкә бара аласын ашана. Ә моның өчен сабырлык һәм көч җыярга кирәк. Хәзер аңа ярты елга якын махсус туклану таләп ителә. Ул 300 мең сумга төшә. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Яисә экранда күрсәтелгән QR-код буенча күчерергә була. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Башкортстан Республикасының Милли симфоник оркестры яңадан Татарстанда. 7 апрельдан 11-нә кадәр оркестрның гастрольләре көтелә. 2 күрше республика Татарстан һәм Башкортстанның иҗади хезмәттәшлегенең югары дәрәҗәсе академик музыка һәм югары мәдәният өлкәсендә сыйфатлы диалог төзергә мөмкинлек бирә. Гастрольләр һәм концерт программасы турында Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында сөйләделәр. Очрашуда Татарстан мәдәният министрлыгы вәкилләре, Башкортстан Милли симфоник оркестрының генераль директоры, Башкортстанның халык артисты Артур Назиуллин катнашты. У нас совместно с союзами композиторов будет программа. Помимо этой программы, естественно, будут мировые шедевры, которые являются достоянием абсолютно всего человечества. Композиторлар союзы белән уртак программа булыр дип көтелә. Бөтен кешелек дөньясының байлыгы булган дөнья күләм хитлар башкарыла. Безнең өчен Татарстанга киң тамашачыга популяр булган программаларны чыгару бик мөһим. Казан илнең зур мәдәни үзәге, үзенең искиткеч коллективлары, дәүләт оркестры белән танылган. Шуңа күрә безнең
өчен программаны зәвыклы тамашачыга хуш күрерлек итеп күрсәтергә кирәк. Казанның «Искусство жить» яшәү сәнгате мәдәни киңлегендә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев һәм аның хатыны танылган театр һәм киноактрисасы Лютия Хәмитова белән иҗади очрашу булды. Очрашуга ирле хатынлы талантларны һәм милли театрны яратучылар килгән иде. Очрашу барышында күп кенә сораулар бирелде. Кунаклар шәхси тормышларына кагылган сораулардан тыш Фәрит Бикчәнтәевнең остазы, режиссер ролена күчү чоры турында ишеттеләр. Шунсын да билгеләп үтәргә кирәк. Бу шәхси монолог кына түгел, аларның җанатарлар белән әңгәмәсе дә иде. Киләчәктә дә әлеге мәдәни киңлектә татар зыялылары белән шундый ук очрашулар көтелә. Безнең мәдәни агарту проекты, шуңа күрә без бик күп төрле очрашулар үткәрергә бик яратабыз. Иҗади очрашулар үткәрәбез. Без инде менә Фәрит абый белән мәсәлән 4 ел элек тә очрашу үткәргән идек, ләкин бит инде спектакльләргә җиреп торабыз, репертуары яңара бара. Шуңа күрә бик менә хәзер 4 ел үткәннән соң бик кызыклы булды. Үзебезгә дә менә тагын бер тапкыр җыелырга. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студиягә кунакка Казан шәһәренең халыкара мәктәбе укытучысы Рауль Алишевның килүе көтелә. Ә мин Шулпан Амири бүгенгә сезнең белән саубулашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте вагаз телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-СЗКШ.TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам итәбез. Тиздән Рамазан айы башлана. Шул уңайдан бүгенге вәгазебез Рамазан айын каршы алу дип атала. Аны Болгар Ислам академиясеннән Айназ Зарипов сөйли. Ассаламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле тыңлаучылар. Алхамдулиллахи раббил аламин. Менә тиздән безнең зур кунагыбыз Рамазан айы килеп җитә. Аллаһы субханаху ва тааля кешеләр арасыннан сайлаган пәйгамбәрләрне, Мәккәләр арасыннан шәһәрләр арасыннан Аллаһы субханаху ва тааля сайлады Мәккә шәһәрен. Шулай ук көннәр арасында Аллаһ субханаху ва тааля сайлаган җомга көнне. Һәм айлар арасында Рамазан айын. Рамазан шәриф айы. Хөрмәтле җәмәгать, Рамазан шәриф айы килеп җитәчәк иншааллаһ. Һәм шулай ук күбебез белә, шушы Рамазан шәриф айында Аллаһы субханаху ва тааля безгә ураза тотуны фарыз итте. Аллаһы субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә шулай дип әйтә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттакун. Эй сез иман китергән бәндәләр, сезгә ураза фарыз кылынды. Аллаһ субханаху ва тааля бу Бакара сүрәсенең аяти кәримдә әйтә: Эй мөмин бәндәләр, эй мөмин кешеләр, эй иман китерүче мөмин мусульманнар, сезгә Аллаһы субханаху ва тааля ураза тотырга боерды. Ягъни белгәнебезчә, ислам диненә хәтле башка кавымнар да ураза тотканнар. Хәтта мусульманнар 2-нче хиҗри елга хәтле дә ураза тотканнар. Әмма дә ләкин шушы ураза тоту ихтияри иде. Ягъни фарыз булмаган. Һәм 2-нче хиҗри елында Шагбан айында Аллаһы субханаху ва тааля шушы аятларны индергәннән соң бөтен мусульманнарга да ураза тоту
тиешле булды. Мөселман кеше ул һәр вакытта Рамазан айын көтәргә тиеш. Чөнки Рамазан айында Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең бүләкләрен бирә. Һәм шулай ук менә без әгәр дә берәр җирдә бер нинди дә булса да зур кунакны көтәбез икән, без шушы кунак килүенә ничек тә булса әзерләнәбез. Тәмле ризыклар пешерәбез. Иләребезне бизибез. Һәм менә без шушы Рамазан айында зур кунак итеп кабул итә алсак, без иншааллаһ бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бик зур бәхеткә ирешәчәкбез. Чөнки Рамазан айы ул зур кунак. Елга бер тапкыр гына килә. Һәм без шушы кунакны хөрмәт итеп, тиешле рәвештә аны каршы алырга тиешбез. Әлбәттә, иң беренчедән без кылган гынахларыбыз өчен тәүбә истигъфар кылырга тиешбез. Икенчедән, чын күңелдән, ихлас күңелдән Аллаһ субханаһу ва тааля ризалыгы өчен шушы айда фарыз гыйбадәтен үтәп, ураза тотарга тиешбез. Һәм шушы Рамазан айы алдыннан, әгәр дә безнең бурычларыбыз була икән, без шушы бурычларыбызны түләп бетергә тиешбез. Әгәр дә мәсәлән без берәр кешене рәнҗеткән булсак, без шушы кешедән гафу сорарга тиешбез. Һәм Рамазан айын каршы алып, без тиешле рәвештә чистарынып, пакланып, шушы Рамазан айына керсәк, иншааллаһ, Рамазан айында да Аллаһ субханаһу ва тааля безнең бөтен гынахларыбызны да бетерер, иншааллаһу тааля. Вәгазьләрне 15 яше тулган һәркем видео язма рәвешендә җибәрә ала. Бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.